Яшел Үзән районының Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният үзәге директоры Клара Филиппова җитәкчелегендәге бер төркем кунаклар Арчада булып китте. Яшел Үзәннән килгән кунаклар сәфәрләрен беренче булып Габдулла Тукайның туган авылы Кушлавычтан башладылар. Халкын, телен хөрмәт иткән бер генә татар да Тукайыбыз кендек каны тамган Кушлавычны читләтеп үтәргә тиеш түгел, диде Клара ханым. Тукаевлар музей йорты кунакларда зур кызыксыну уятты. Музей җитәкчесе Ләйлә Мөхәммәд Шинаны алар тын да алмый тыңладылар. Аннан шагыйрьнең әтисе Мөхәммәд Гариф каберенә зыярат кылдылар. Безне бирегә дуслык күпере алып килде, диде Раушания Хамидуллина. Алган тәэсирләребезне сөйләп кенә бетерерлек түгел. Безне менә Клара Мәрдәновна оештырып, дуслык күпере буенча шушы Кушлавыч авылына Тукай туган җиргә алып килде. Безгә алган хисләр сөйләп кенә бетерә торган түгел. Шундый эчтәлекле музейда материал урнашкан, шундый эчтәлекле итеп сөйлиләр җаннары, тәннәре белән. Ул каршылау дисеңме, андагы мәгълүмат дисеңме, андагы экспонатлар дисеңме, безне бик шаккаттырды һәм бик горурланабыз. Моны оештыручыларга, безне алып килүчеләргә бик зур рәхмәт. Бу эшләрегез дәвамлы булсын. Алга таба да зур уңышлар теләп калабыз. Яшел Үзәннәр сәфәрләрен Арчада дәвам иттеләр. Алар Арча мәдәният йортында, Габдулла Тукай исемендәге Рухи мәгърифәт үзәгендә, Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогика көллиятендә булдылар. Дамир Таҗиев кунакларны дөньяда бер әлифба музее белән таныштырды. Мин 1973-1975 елларда педагогия училищесында эстетика фәнен укыттым. Әлифба авторлары белән дуслар идек, диде Клара Филиппова. Мине Арча белән шул бәйли, яшьлегем бәйли. Һәм 1966 елны, миңа 27 яшьтә килдем Арча районына культура бүлеге мөдире булып. Шушы культура бүлеге мөдире булып эшләгән вакытта бик күп эшләр башкардык. Арча нәрсә белән бәйли дисәк, безнең инде тормышыбыз шушында башланды. Мин кияүгә чыктым, 2 балам туды. Һәм Арча минем өчен җаным, каным, бик кадерле җирем. Чөнки Арча белән бик зур гына эшләр башкарылды. Арчалылар алар бик шундый булганда һәм тырышта халык. Без инде монда җыр бәйрәмнәр оештырдык. 1967 елны беренче суттаның, соңгысын 1972 елны уздырдык. Менә шуннан бирле минем Арчаны ташлаганым юк. Чөнки монда Тукай туган җир. Тукай эзләре. Иң беренче мин 1966 елның 8 августында бардым Тукай Кырлайга. Тукай Кырлайдан кайткач, белдем Кушлавыч авылына һәм шунда Кушлавычта Тукайның һәйкәлен күреп, андагы хәлләрне белергә тырышып, менә шулай кешеләре белән күрешеп, шуннан башланды. Менә мине Арча Тукай бәйли. Арча белән мин инде шул Тукай иҗаты, Тукай мирасы һәм аны яшьләргә җиткерү. Һәм менә бүгенге көндә дә әле без инде Тукай белән һаман дәвам итәбез эшне. Тукай күпере, шул күпер дигәнне 2012 елны без төзедек. Арча җирендә Кайдар булышлыгы белән иң беренче тапшыруны шуннан башладык. Һәм менә шуннан бирле Арча белән минем тормыш бәйләнгән. Һәм шуннан бирле Арча минем рухи туган ягым.